Үгізді қорқытмас үшін бізге бірінші чиратта енді білгішлер қызыл түстен әзірек орынырға құшалар һәм жеңілік принтларынан. Әмма стилистлар үзләре бу ырым-шырымларга ышанмый. Нәрсә килешә, нәрсә уңайлы, елны шулай каршыласаң әйбәт. Әмма әгәр дә сез кызыл төс үгезнең ачуын чыгара дигәнгә чып-чынлап ышанасыз икән, язмышыгызны сынамау хәерле. Татар юрап китерә диләр бит. Аннар ел буена шул кызыл күлмәккә үпкәләп яшәрлек булмасын. Үгіз елына туры килгән төсләрне сайларга тырышабыз. Ул ак төснең төрле оттеноклары, төсмерләре, аннан соң зәңгәр төснең төрле оттеноклары һәм әлбәттә көлсу. Киләсе елга металл үгез хуҗа диләр, шуңа көмеш төсендә игътибарсыз калдырмагыз. Төсүдә безнең киләсе елга туры килеп тора һәм инде шундый аккуратны гына эшләнгән үзенең уже украшениялары да бар дип әйтергә кирәк. Дөрес, быелгы пандемия мода артыннан куучыларны да үз кубызына биетә. Керемнәре кимү сәбәпле халык бер төн өчен генә яңа күлмәк алмау яклы. Алган эшкә дә, кешелеккә дә киярлек булсын. Бу күлмәк аннан соң безнең көндәлек тормышта да бик актуаль туры килә торган фасон булып санала. Рәхәтләнеп, аннан соң да киергә уңайлы. Яңа елны кара күлмәктән дә каршы алырга ярый. Әмма үгезнең игътибарын җәлеп итәр өчен менә шундый ялтырап торган аксессуарлар истәп җибәрсәң әйбәт. Күбрәк безнең акцент аксессуарларга, ул инде теге кышкырбрак тора торган аксессуарларга, нидер көмеш төсендәге, алтын төсендәге. Киемең урынга яраклы булырга тиеш. Кайда гына каршы алсаң да, зәвык турында онытырга ярамый. Менә мондый ялтыравыклы пайеткалар белән күлмәкне мин кафе рестораннарда каршы алучылар өчен киңәш итер идем. Идә каршы алганда, әлбәттә, пижамный костюмнар дип әйтәбез инде. Ул шулук ефәктән, ул шулук хлопоктан. Яңа ел төне алдыннан кибетләрдә генә түгел, матурлык салоннарында да халык күп. Прическалар ясыйлар, көдрә ясыйлар, кеше матурласы килә. Соңгы елларда табигый төсләр модадан. Чәчне буятсаң да үзеңнекеннән нык аерылып тормасын диләр. Ничек кистерергә дип баш ватсаң, инде күпме еллар каре модадан чыкмавын онытмагыз. Нәрсә киссәк тә, ничек бизәнсәк тә, киләсе ел хуясы ир затыннан. Ә аларның күңеленә юл аш казаны аша. Димәк, иң мөһиме, табыннарыгыз мул булсын. Рәмзилә Гафиятуллина, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.